Шулай ук Пeygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Leysel gina an kesretil arad. Velakinnel gina ginan nefs. Байлык ул зур күләмле мал түгел, әмма шын байлык ул жан байлыгы. Әмма шын байлык ул жан байлыгы. Бу хадис бигрәк тә бүгенге көндә бик актуаль хадис. Чөнки без бүген шундый дөньяда яшибез, кайда күбебезнең максаты, тормыш максаты ул дөнья байлыгы җыю. Кешеләрнең бүген иң күп кызыктырган нәрсә ул байлык. Йорт байлыгы булсымы, башка байлык булсымы, ягъни байлык җыю, байлык туплау, йорт салу һәм башкасы, һәм башкасы. Һәм кызганычка каршы кешеләр уйлый, чын байлык ул шушы дөньяда җыела торган байлык дип. Ягъни акча, мал, машина һәм башкасы, һәм башкасы. Я инде кеше уйлый, шушы байлыкны җыйгач, шушы дөньяви байлыкны җыйгач, ул чыннан да инде чын бәхеткә ирешә, шушы байлыкның тәмен татый дип уйлый. Кызганычка каршы бу бик зур ялгышлык. Чөнки чын байлык, Пeygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem әйтте, ул чын байлык зур күләмле мал түгел диде. Ә чын байлык ул жан байлыгы диде. Бүген барыбыз да күрәбез, кешеләр мул тормышта яшәсәләр дә, бай тормышта яшәсәләр дә күбесенең бәхете юк. Күбесенең бәхете юк, бәхет дигәндә инде хәзер инде без бу хадискә туры китереп, ягъни байлык бәхетен әйтәбез. Ягъни шу байлыкның тәмен тою. Мәсәлән, берәрегезнең күргәне бармы? Бүгенге көндә берәр кешенең күпмедер күләмдә байлык җыеп, булды инде, миңа җитте. Менә бу байлык миңа җитәчәк дип туктаганын күргәнегез бармы? Юк. Әгәр кешенең кулына җир шарының яртысын әпкилеп бирсәләр иде бер кулына, ул аның белән тынычланыр идеме? Юк. Шунда ук ул икенче кулына җир шарының икенче яртысын сорар иде. Һәм шуңа күрә чын байлык ул күп күләмдә җыелган мал түгел, күңел байлыгы. Ягъни булганына канәгать булу. Менә синең бүген күпме бар, шуның белән канәгать булу.